Ой, прекрасно. Менә шулай елмайып Мөгаззәмә Сәгыйрова хәзер туганнарына сәлам җиткерә. Берничә көнлек кенә ул катлаулы операция кичерә. Нурлатта яшәүче 80 яшьлек ханым өенә кергән вакытта егылып бут сөяген сындырган. Она всегда такой боец. Әни батыр ул бирешми. Бик күп авырулары булуга карамастан операциягә тиз ризалашты. Бу очрак җиңелләрдән булмый. 2014 елда Мөгаззәмә Сәгыйрова йөрәгенә операция ясаткан инде. Аның кан тамырларын алыштыралар, әмма алар тромблар белән тыгыла. Соңрак тромбларны да алалар. Она принимала низкомолекулярные препараты. Мөгаззәмә ханым кан оешуны контрольдә тота торган дарулар куллана иде. Операция ясаган очракта әлеге препаратлар күп кан югалтуга китергә мөмкин. Шуңа күрә дә без аңа башка даруларны билгеләдек. Шуннан соң гына операция ясалды. Бу катлаулы очрак һәр клиникада андый эшкә алынмый. Операциянең икенче көнендә Мөгаззәмә паенда утыра, өченче көнендә акрынлап аягына баса башлый. Исән сау булсыннар врачлар. Врачлар булмаса, biz уже тегедән ядайды әллә кашан. Мәхәббәтнең яше юк диләр. Мөгаззәмә ханым да 80дә икенче тапкыр кияүгә чыга. Хастаханәдә булган вакытта да ире гел хәлләрен белеп тора. Бабаем бар. Хәлләрегезне белде. Білді, біліп тора, сөйләшеп тора. Она очень активна, очень жизнерадостна. Ул бик актив, тормышны яратучан, андый пациентлар белән эшләүе дә рәхәт. Бу көннәрдә Мөгаззәмә Сәгыйрова дәваланып өенә кайтып китте. Рания Абдрахманова, Алия Сабирова, Сирина Сәхапова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.